Şolı телеканалында яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда сезне мин Фәрида Сабирҗанова сәламлим. Иңгелек тапшыруның кайбер темалары хакында. Орловка бистәсендә яшәүчеләрне су баса башлаган. Шәхси секторда әлеге проблеманы ничек хәл итәләр, Гүзәл Шихапова ачыклады. Түбәдәге кар һәм боз сөңгеләре тормыш өчен куркыныч. Шолыда әлеге проблема бармы, хәбәрчебез белеште. Балалар мәйданчыгыннан автодром ясаганнар. ГЭС бистәсенең 10-нчы комплексында яшәүчеләр менә инде 2 ел мәйданчыкның хуҗасын таба алмый. Шолы мәдәнияты ни хәлдә яши, тармакта нинди проблемалар бар? Бүген мәдәният хезмәткәрләре эшчәнлекләрне нәтиҗә ясады. Киңәшмәдә Ләйсән ханова булып кайтты. Орловка бистәсен су баса, кар сулары бирдә яшәүчеләрнең подвалларына да үтеп кергән. Машиналар ничек тә булса хәрәкәт итә ала әле, ә менә җәяүлеләр күршегә дә керә алмый интегә. Орловка бистәсендә су басуны булдырмау чараларын ни өчен алдан күрмәгәннәр? Хәбәрчебез ачыклады. Гөлзирә Шакирова 15 ел буе Орловка бистәсендә хат ташый. Яз сайын бөрек хәл кабатлана ди ул. Су җырып җирбез, менә аякларым булыш булды инде хәзер минем. Резина итек бар, ну бит туңдыра. Медицина коллеятендәге студентлар да укуга барып җиткәнче аяклар чылана дип зарлана. Уку йорты җитәкчелеге булачак шәфкать туташларына бу проблеманы җайларга вәгъдә иткән булган, тик алга китер сизелми. Җайсыз инде всегда маршруткаларда җиргә тур килә инде. Рәхәт түгел инде, пычраталар, чәчтереп китәләр шунда, неудобно. Юллар төзесеннәр инде, администрациягә да, директорга да әйтеп карадык инде, пока яңалыклар юк. Әле җәй көне генә Орловка бистәсендәге кайбер урамнардагы юлларны төзекләндерделәр. Шул исәптән Орловская урамына да таш җәелде. Әмма биредә яшәүчеләр әйтүенчә, язгы ташу вакытында юл салучыларның бөтен тырышлыгы юкка чыга. Его хватит буквально, я не знаю. Юл иң күбе 5 елга чыдаячак, аннары тагы юллар җимерек була. Барысына да су кыйлары булмау сәбәпче. Орловка бистәсендә чыннан да су кыйлары юк, күлдәвек кырыенда су тирәнлеге 12 см, ә уртада тагы 15 см өстәлә. Бистә халкы үзләре йырганаклар ясап кар суларын агыза. Тиздән Мәләкәс елгасының кече Орловка кушылмасы барлыкка киләчәк дип шаярталар. Җыелган кар суларын автомобиль юллары предприятиесе хезмәткәрләре дә суыртып ала, әмма төп игътибар шәһәрдәге проспектларга бирелә. Есть две техники. Ике су суырткыч техника бар. Су баса башласа, без суыртып алабыз һәм канализация көйләренә агызабыз. 3 күчмә насоста бар, кирәге чыкса куллануга әзер. Дүшәмбе киңәшмәсендә Наил Мәһдиев шәһәрне кардан арындыру өчен туктатмаска боерды. Шәхси секторларда да бу эш башкарыла. Әмма бистәләргә кар түгүче машина 2 атнага бер килә. Орловкага узган атнада килгәннәр. Бу атнада Суар элеватор тавын кардан чистарталар. Хәер, һава торышы үзгәрмәсә, Орловкада кар түгүче йөк машинасының хаҗәте калмаячак. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Шолы ТВ каналының кайнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Кайнар элемтә телефоны 51 31 31. Һәм тема дәвамында. Автозавод һәм Мәскәү проспектлары киселешендә зур күлдәвек җыелган. Кар сулары нәкъ җәяүлеләр юлында. Шәһәрдәшләргә светофорга игътибар бирмичә, машиналар яныннан әйләнеп узарга туры килә. Бу исә аларның гомерләре өчен куркыныч тудыра. Тирәнлеге 10 см-дан да артык булган күлдәвекне йырып, беркемнең дә чыгасы килми. Автомобиль юллары предприятиесендә шәһәр юллары һәр даим контрольдә дип белдерделәр. 3 насослы техника эшли. Күрәсең, шәһәр юлларын тәртиптә тоту өчен бу гына җитми. Менә хәзер чыгарга кирәк юлны. Какое тиздән су. Кем карый менә моңа? Светофорда йөрибез. Моннан чыксаң бит ярамый тоже. Она куль настоящий. Он же пройти нельзя с ребенком. Он сейчас ботинки надо будет сушить. Вчера у меня был концерт по хору. Я одела белые колготки, и мне пришлось пройти большую лужу, и я немного намочила колготки. Россиянең кайбер төбәкләрендә балалар өстенә кар ишелеп төшү очраклары күзәтелде. Шолыда шәһәр җитәкчеләре дә бу проблеманы хәл итүгә ныклап алынды. Төбәдәге боз сөңгеләре һәм кар иемнәре шәһәрдәшләргә куркыныч тудырмыймы? Хәбәрчебез белеште. Наил Мәһдиев идарә итүче оешмаларга тиз арада балкон һәм йорт түбәләрен кардан арындырырга кушты. Балалар йөри торган урыннарны аеруча контрольдә тотырга кирәк дип белдерде ул. Управляющие компании
Идарә итүче оешмалар моңа җитди карагыз, үзегез тикшереп чыгыгыз, бу бик мөһим. Без монда хисап тотыр өчен генә җыелмыйбыз. Не упрощайте, мелочей нету. Идарә итү оешма вәкилләре үз территорияларын һәр даим тикшереп тора. Кайчакта шәһәрдәшләр ремонт вакытында балкон түбәсенең структурасын үзгәртә. Шуның аркасында куркыныч туарга мөмкин. 5-нче этажда яшәгән йорт хуҗаларына кыш башлану белән белдерү кәгазьләре өләшенде. Норма буенча кар түбәләрдә һәм кызырыкларда 30 сантиметрдан артмаска тиеш. Идарә компаниясе буйрык җаваплы кешеләр билгеләде. 5-нче этажда яшәүчеләрнең институтлары, эш киемнәре булмаганга күрә кардан чистарту өчен җыю эшчеләре башкарды. Бүген йорт түбәләрендә боз сөңгеләре һәм кар барлыгын күрмәдек. Шулай да шәһәрдә куркыныч урыннар юк түгел. Аеруча ташландык биналар. Интернет шелтәрендә дә әлеге тема популяр бирде. Түбәләрдән карны чистартуның төрле усулларын тәкъдим итәләр. Кайберәүләр көрәк урынына утюгта куллана. Узган атнада Койнар элемтә телефонына шәһәрдәшебез зарлангач, беренче мәхәлләдәге боз сөңгеләре хакында материал күрсәткән идек. 5 көн узса да вакыйга уңайга үзгәрмәде. Шәхси оешмалар, кафе, рестораннар, кибетләр дә сәламәтлек өчен куркыныч тудыра, чөнки биредә түбәләрне сирәк чистарталар. Шәһәрдәшләр исә мондай проблема юк дип заный. Сама вот недавно с садика убиралась. Күптән түгел мин үзем балалар бакчасындагы түбәләрдән карны төшердем. 54-нче мәхәлләдә яшим. Кешеләр йөри торган урында алачык бар. Шунда койма аша боз сөңгесе тора иде. Бәреп төшердем. Булай күргәнем булмады. Мин ул проблеманы күрмәдем быел. Коммуналщиклар әйбәт эшләгән. Түбәләрдәге боз һәм карны табигать шаярыуы итеп кенә кабул итеп булмый. Кировта булган аянычлы хәлдән соң кичә генә Самарда да 9 яшьлек кыз башына кар ишелеп төште. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Хәзер рекламага бүленәбез, безнең белән бергә калыгыз. Балалар мәйданчыгыннан автодром ясаганнар. ГЭС бистәсенең 10-нчы комплексында яшәүчеләр менә инде 2 ел мәйданчыкның хуҗасын таба алмый. Чаллы мәдәнияты ни хәлдә яши, тармакта нинди проблемалар бар? Бүген мәдәният хезмәткәрләре эшчәнлекләрне нәтиҗә ясады. Киңәшмәдә Ләйсән Ханова булып кайтты. Концертлар күп. Кайсысына барырга? Кемне тыңларга? Күңел киңәш итә. Хәниягә! Күркәм юбилей уңайыннан Татарстанның халык артисты Хания Фәрхи үткәннәрдән киләчәккә җырлап бара. 26 Менделеевск, 27 Түбән Кама, 28-29 Чаллы шәһәренең Сарасадык исемендәге концертлар залында. Жилой комплекс Чаллы-Яр предлагает земельные участки с коммуникациями, готовыми домами, а также квартиры в жилом квартале «Берег». Встречай весну с Чаллы-Яр. Только у нас при покупке земельных участков скидка более 400 тысяч рублей. Телерадиокомпания Челны ТВ, театр моды Арт Каприз представляют финал городского конкурса красоты Супер Леди Шоу 2015. Не пропустите! 27 марта в 19 часов в столице развлечений Батыр. Впечатляющее зрелище этой весны. Титульные спонсоры проекта: Управление технологического транспорта «Трубострой», салон кожи и меха «Виери». Партнеры проекта: сеть магазинов «Посуда Плюс», салон элитных платьев «Нью-Йорк Стайл», компания «Транстехсервис», официальный дилер Hyundai Ecos, имидж-студия Fox, сеть АЗС «Нейком». Кама механикасы мотор техник үзәге ул 10 төзекләндерү цехы, цилиндр, вал, шатун блокларының 30-дан артык төрдәге ремонт эшләре дигән сүз. Меңнәрчә чакрымнардан соң тузган детальләр Кама механикасы мотор техник үзәгендә икенче гомергә ия була. Кама механикасы безнең илдә ясалган детальләр белән дә, шетелникеләр белән дә эшли. Техник үзәктә детонацион үрдертү җайланмасы гамәлгә кертелде. Аны Россия галимнәре ясаган. Ул детальләрне яңартырга, аларның үлчәмнәрен көйләргә мөмкинлек бирә.
Основным достоинством данного оборудования... Әлеге җайланманың төп казанышы шунда, ул детальгә термик тәэсир итми, шул рәвешле аны бозмый, һәм геометрик параметрлар үзгәрешсез кала. Үрдертелгән детальнең техник характеристикасы заводта эшләнгәненә караганда 2 тапкыр яхшырак. Аның катламы 3 мм-га кадәр җитә. Бу исә детальне эшкәрткәндә өстәмә мөмкинлекләр бирә. Җайланма ярдәмендә тузган катлам яңартыла. Впоследствии при работе это сказывается на долговечности. Нәтиҗәдә деталь озаграк хезмәт итә, машина озынрак юл үтә. Нанесенного слоя. Әлеге җайланмага беренчеләрдән булып оборона министрлыгының 9 предприятиесе һәм Тольяттидагы АвтоВАЗ заводы заказ биргән. Хәзер ул мотор техник үзәгендә дә бар. Кама механикасы җитәкчеләре киләчәктә КАМАЗ заводлары белән дә хезмәттәшлек итәргә җыена. Мотор техник үзәге машина төзүчеләр урамы 9-нчы йорт Саха автосервис базасында урнашкан. Игътибарыгызга яңалыклар чыгарылышы һәм без дәвам итәбез. Балалар мәйданчыгыннан автодром ясаганнар. ГАЗ бистәсенең 10-нчы комплексында яшәүчеләр инде 2 ел мәйданчыкның хуҗасын таба алмый. Алар биредә фаҗига булудан курка. Коммуналчылар исә территорияны үзләренеке дип исәпләми. Бер көн эчендә бу мәйданчык аша уннарча машина үтә. Янәшәдә генә балалар шифаханәсе һәм мәктәп. Менә бу такси йөртүче камераны күргәч борылып китү җаен карады. Әмма ул барыбер штрафтан качып кутыла алмаячак. Дәүмәтсез машинасы да шулкадәр зур тизлек белән килә. Ә бу вакытта якында гына бала таудан шуа һәм мондый хәл көн саен күзәтелә. Балалар уйный торган җирдә машиналар постоянно йөри. Таудан шуа идек, менә кыш көне монда таудан бик әйбәт шуа торган җир бар, но машиналар йөргәч постоянно куркыныч. Машина йөртүчеләр бу мәйданчыкны яратып өлгергән инде. Чөнки биредән Муса Җәлил проспектына кадәр иң кыска юл. Идарә итү компаниясе чара күрми дип зарлана шәһәрдәшләр. Жилищник оешмасы баш инженеры 62 йорты территориясе алар балансында икәнлеген белдерде. Әмма балалар мәйданчыгы аңа керми. Изначально у нас эта территория всегда относилась. Башта ук бу территория өчен Чаллы коммуналь хуҗалыгы җаваплы иде. Растал үз башлангычы белән ярдәм итте. Алар анда балалар өчен таулар ясыйлар иде. Это абсурд. Бу сафсата чөнки территорияләр өчен идарә итү компанияләре җавап бирә. Шәһәр коммуналь хуҗалыгы балансында берни территориядә балалар мәйданчыгы да каралмаган. Беркем дә балалар мәйданчыгын үзенә кабул итәргә теләмәде. Комсомол районы башлыгы орынбасары Рафик Вафин әйтүенчә, ул балалар шифаханәсе һәм беренче мәктәп балансында. Ә соңгы 2 елда әлеге территория өчен жилком сервис җаваплы булган. Жилищник исә аның подряд оешмасы. Димәк, балалар мәйданчыгында тәртипсезлек өчен идарә итү компаниясе җаваплы дигән сүз. Ләйсән Ханова, Гөлназ Хасанова, яңалыклар. Чаллы ТВ каналының койнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Койнар элемтә телефоны 51 31 31. Бүген мәдәният хезмәткәрләре эшчәнлекләренә нәтиҗә ясады. Тармакта нинди проблемалар бар, аларны ничек хәл итәргә? Барысында башкарма комитет җитәкчесе белән уртага салып сөйләштеләр. Киңәшмәдә идарә җитәкчесе Рушания Кулакованың вазифасыннан китүе дә билгеле булды. Теманы хәбәрчебез Ләйсән Ханова дәвам итә. Күп кенә шәһәрләрдә мәдәният учакларының юнәлешен күрсәткән юл билгеләре бар. Әйтик, менә монда энергетик мәдәният сарае урнашкан. Анда юл билгеләре Чаллыда да барлыкка килергә мөмкин. Һәр хәлдә мәдәният хезмәткәрләре бу хакта бүген Йомгаклау киңәшмәсендә сөйләште һәм башкарма комитет җитәкчесеннән аларны урнаштыруда ярдәм сорады. Киңәшмә ГАЗ бистәсендәге балалар сәнгать мәктәбендә үтте. Бирдә ирешелгәннәргә нәтиҗә ясадылар, агымдагы елга планнар билгеләделәр. Бүген мәдәният тармагында эшләүчеләрнең хезмәт хакы 18 мең сумга якынлаша. Бу 2013 ел белән чагыштырганда 16%-ка күбрәк. Үзәкләр, театрлар һәм концерт залларының үзләре эшләп тапкан акча 53 миллион сумнан артып китә. Бюджет одно, а бюджетный источник. Достаточно тоже серьезная сумма, и мы просим. Товарищ генеральный директор, культурный магазин, культур кирәк, культурс яшәп булмый. Чаллыга театр биналары цирк кирәк. Шәһәр театрларында 1000 кешегә нибары бер урын туры килә. Тик биналар төзү өчен акча юк. Тармакта кадрлар кытлыгы да күзәтелә. Отрасль нуждается в молодых квалифицированных кадрах. Яшь квалификациялы белгечләр җитми. Бу проблеманы хәл итүдә без пединститут җитәкчелегенә өметләр баглыйбыз. Чаллыда бер кеше 102 сумлык билет алган. Шәһәрдәшләр ел дәвамында мәдәният учреждениеләренә шул кадәр акча тоткан дигән сүз. Башкарма комитет җитәкчесе балаларны яшьтән үк культурага тартырга кирәклеген ассызыклады.
В 50 лет театр водить уже бесполезно. 50 яшьта кешене театрга алып бару файдасыз. Аны инде бу вакытта башка җиргә йөртергә кирәк. Яшь буынны мәдәнияткә тарту мөһим. Нинди авыр елларда да кешеләр мәдәнияткә тартылган. Киңәшмә ахырында идарә башлыгы Рушания Кулакованың үз вазифасыннан китүе билгеле булды. 40 елдан артык мәдәният тармагында хезмәт куйган белгеч, пенсия яшендә булуга да карамастан, шушы ук системада эшләвен дәвам итәчәк. Ләйсән Ханова, Руслан Киселев, Яңалыклар. Бүген Күңел радиосына кунакка Башкортстан һәм Татарстан республикаларының халык артисты Айдар Галимов килде. Бу көннәрдә безнең шәһәрдә аның концертлары бара. Концерт башланыр алдыннан җырчы 1 сәгать вакытын Күңел радиосын тыңлаучыларга багышлады. Айдар Галимов турыдан-тур эфирдә кызыклы сорауларга җавап бирде. Кунак буш кул белән килмәде, радио тыңлаучылар арасында җырчының автографы белән билет та уйнатылды. Мин әйтәм инде Сара Садыкова исемендәге концертлар залы дөньяда ул берәү генә. Андагы атмосфера, андагы очрашу башка җир белән һәрвакыт яхшы якка аерылып тора дип әйтер идем. Бездә һәр вакытта да кадерле, кирәкле кунаклар, чөнки радио тыңлаучыларны үзләренең яраткан җырчылары белән очраштыру ул шу хәтле мотор күркәм мизгелләрнең берсе дип әйтәсем килә. Һәм артистларыбызны да безнең студиягә бик яратып үз итеп киләләр. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән саубулашам, исән-имин булыгыз.